Җиткәннәр егетләр. Җиттек, менә синең якташларың. Сәлам бик зур. Сиңа бу җакларда фаҗаң булганга килеп җиттек. Менә малайлар бүген тапты, әле бүген икәүгә җиттек. Сиңа рәхмәт. Сәзәр шулай. Амин шулай булсын. Без булдырабыз. Сәлам bütün özgürlükler. Сәлам. Менә без үзебезнең якташларны Сәламнан ишеләләр, камдык, хабар, майбык. Да, ой, спасибо, ребята, большое. Большое вам спасибо. Да. Ой. Хорошо, здесь живете, да? Да, мы уже второй год здесь живем. Ну а что делать? Другого жилья у нас нет. Мы еще приедем, вам еще оставим. Да. Хорошо, ребята, спасибо. Держитесь, ладно? Спасибо, большое вам спасибо. Hürmetli halkım, sizin yerden bilen jıyılgan әйберләрне biz özümüzün егетләребезгә алып килеп җиткердек. Менә инде безнең общий күчтәнешләр. Siz алып килгән әйдә алмас ярдәм итәлек һәрберсенә. Рәхмәт. Халык җибәргән әйберләр. Киләйтинде миңа бәлек кирәк. Бу гәүдәгә карап. Яшелчә кемнәргә кирәк? Рәхмәт. Егетләр, менә сезгә мәктәп балалары шундый матур хатлар язып җибәрде. Алар чынлапта сезне гурлана. Siz алар өчен чын геройлар, алардан кичкенә генә язылган аларны бу иләрегезгә ябыштырырсыз. Өзебезнең Татарстаныбыз белән Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Кирәк атмагыз. Асадуллина Азалия. Азалиюшка. Апай синең хатларың килеп җитте. Менә монда бик зур рәхмәт, бик приятно. Исәнлек, саулык сезгә. Әйбәт укыгыз, тырышыгыз. Молодцы. Ура! Менә мондай шәмләр ясап җибәрделәр. Тукай мәктәбе җибәргән безгә. Минем җылысын, сезнең йөрәкләрдә сакласын, җылысын. Менә балы. Сезнең йөрәгегезне шушы татар моңнары җылытсын. Безнең мөслим егете Ринат Карамов сезгә менә шушы матур бүләкләр җибәрде. Менә татар егетләре дигән. Безнең инде монда бик күп районнар: Балташ, Азнакай, Әтнә, Кукмара, Нурлат, Мөслим, Чистай, Автаныш, Минзәлә районнары. Менә һәрберегез үзегезнең блиндажларыгызга калаклап куегыз. Сезне чынлапта районда көтәләр. Минем китап булмагыш калмагандыр хәзер. Юк, юк. Ничек булган? Метнабор җибәрделәр. Ә Мөслимдәге Зөһрә апа. Метнабор безнең менә окупларда медзотлар бар. Менә шуларга булсын. Авылларыбызда апаларыбыз, әниләребез шушындай үзләре тукмаш васып тукмаш кистеләр. Менә һәрберегезгә үй ашы пешереп ашарсыз, ягъни Сол окуплар бик зур рәхмәт. Җирдә мөслим малларына, Азака җирләренә бик зур рәхмәт. Азакадан сәлам. Мөслим халкы, Татарстан халкы, монда инде күп кешеләр катнашкан бу гуманитар ярдәмдә. Сезнең барыгызга саулык, сәламәтлек, семья бәхете, авырмагыз, бик зур рәхмәт. Алла бирсә, җиңе белән кайтырбыз. Исән-имин кайтып җитәбез, мөслимләр. Без исән кайтабыз. Алла бирсә. Мөслим халкы, авыл халкы, сезгә бик зур рәхмәт шушы әйберләрне җибәргән өчен, безне ташламаганыгыз өчен. Әйберләрне алдык. Борчылмагыз, җиңеп кайтабыз, җиңү безнеке була. Ура!